Сүй гомерне, сүй халкыңны, сүй халкыңның дөньясын. Вакыт агымына беребез дә каршы бара алмый. Шулай ук язганнан да уза алган юк. Кой вакыт юлда чакта, ел фасылларын без машина тәрәзәсеннән генә карап калабыз сыман. Чынлыкта да шулай. Әнә, чәчәкләр шәленә уранган урман кырлары белән җәй уртасы да җиткән. Ә без юлда. Бик күп чакрымнар уздык та Красноярский краена барып та төштек. Тиз, тик ул сүздә генә. Хәер, ансы мөһим түгел. Язмыштан узмыш юк дияргә яратабыз. Шул язмышны кабул итеп, үз чигелешләрен кертеп яшәүче халкым безне кабат юлга алып чыгып китте. Красноярский краенда иң беренче күзгә ташланган әйбер ул куе сокланырлык урманнар. Безнең максатыбыз шушы якларда урнашкан татар авылларын барлау. Ә алар аз түгел. 1920 елларда Красноярск краенда 72 татар авылы исәпләнгән. Аларның күбесе шушындый куе урманнар чолганышында урнашкан булган. Гомумән, мондагы урманнар аерым игътибарга лаек. Бигрәк тә менә шушы эрбет агачы. Ерактан күз күрке булып утыручы әлеге агачлар безнең өчен ят. Алар шушы якларда гына үсә шул. Инәле булсалар да, бүдрәләнеп утырган ботакларын тотып карамыйчы булдыра алмадык. Ә бит аларның ылыслары йомшак икән. Гаҗәп. Менә кайда үсә ул затлы эрбек читләүгә. Ә аларны җыю вакытын авылларның аксакаллары билгеле икән. Бу элек-электән килгән йола. Ә инде аның кешегә булган файдасы хакында сөйләп тә торасы юк. Урман тавышына кулак салабыз. Озагырак та сокланырга була. Җитмәсә кызарып торган кайын җиләкләре ымсындыра. Җиләк-җимешләргә дә бай шул бу яклар. Тик менә озын борыннар, ширки, урман бите кебек нәрсәләр бөтен рәхәтне боза да куя. Аларга түзеп була турган түгел. Безнең өчен инде. Ә менә монда яшәүчеләр яраклаша белә. Бу хакта соңарак. Юлыбызны дәвам итәбез. Һәр борылышта безне ниндидер яңалык көтә. Менә алдыбызда беренче татар авылы, Казанка. Исеме үк анда яшәүчеләрнең кайдан килеп урнашканнары хакында сөйлидер. Авыл башыннан ук чиста каралган зиратны күреп, милләттәшләребезгә рәхмәтле булдык. Нур балкытып утыручы искиткеч матур зәвыклы мәчетләре дә вакыт агымы шаһиты. Шушы мәчет 1910 елны салынган. Менә бу мәчеткә 100 ел уже бу мәчет булып салынган. Аннан шул Совет власы үткәч, мәчетнең манарасын төшергәннәр, школ булып калган бу. Монда школ балалар укыганнар. Балалар укыганнар хәзер менә ничә ел ул школ ябылгач торды. Bir 5-6 yıl boş durdu. Ondan soň bizning bunda sponsor Garayev var. Alıp onu yasadılar мәчет менә шушы хәлгә китерделәр. Бездән соң да калган буыннарда да ул хезмәт итсә иде безнең авылыбызның халыкларына. Мәчеттә укулар бара, ана теле дәресләре дә уза. Ул элек-электән халыкның тынычлыгын да саклаган, җыелып киңәшләшү урыны да булган. Милләттәшләребез монда килеп Татарстан белән дә хәбәрдар була ала. Кайчандыр бабалары, аталары башлаган изге гамәлләрне бүген инде балалары дәвам итә. Әтием килгән Татарстаннан, Черемшанский районнан, Төймәт авылыннан килгән, анарга 6 яшь булган. Алар как переселенцы килгәннәр, значит. И менә бу мәчет итеп возложить иткән зданиедә минем әни җагыннан, әнинең атасы азаннар әйткән. Галия ханым мәчеттә укыта, үзенең 3 улы да намазда. Бу мәчет ул безнең авылга нур кертте кебек. Нур шәшеп тора ул. Урманның саф һавасы, сый-хөрмәтен кабул итеп, матурлыгына үз бизәкләрендә кертеп яшәүче халкыбызны яратып, кабат юлга кузгалабыз. Менә әлеге йортта кул остасы яши. Без аның эшләре белән урамнан гына танышып киттек. Чөнки барасы юлыбыз, очрашасы кешеләребез бик күп иде әле.
Билгеле бу сәнгать әсәрләре күңелебездә үз изен калдырды. Ишек алларында шаулап үскән гөлләре дә бу гаиләнең матур яшәүләре хакында сөйли. Ә безнең юлыбызда бакча чәчәкләрен басудагылар алыштыра. Җәй, бу күренешкә бүтән аңлатма юк. Куе урманны ярып кем елгасы ага. Балыкларга бай елганың үз тарихы. Аның янында да туктап алырга булдык. Ул үз юлында күп кенә авылларны туендырып торучы елга. Ә кую урыны Енисей. Енисей дөньяда иң гүзәл һәм зур елгаларның берсе. Ул Россиядә суының күплеге буенча беренчеләрдән булса, озынлыгы буенча 4нче урында тора. 4092 чакрымга сузылган. 1598 елдан тарих битләренә теркәлгән. Зур куәтле елгалары, куе урманнары белән гаҗәпләндерә торган як Красноярский крае. Билгеле табигатьнең кырыслыгы белән дә дан казанган. Тик безне ул чат аяз көннәре җылы саф һавасы белән каршылады. Алдыбызда тагын бер татар авылы пәйда булды. Хәзер без Красноярск крае Пир районы искиткеч матур менә шушындый урман чылганышында урнашкан 100 еллык Салауха авылында. Авылга без кич кырын көтү кайткан вакытта килеп төштек. Малларның күбесенең муенына тагылган кыңгырау тавышлары бу мизгел рәсеменә тагын бер җанлылык кертә. Салауха авылы белән безне аның халкы таныштырды. Безнең авыл оешкан 1911 елына. Безнең бабайлар килгәннәр Казан ягыннан, Волга елга буйларыннан. Авылның исеме, шулай диделәр инде аны безгә тоже бабайлар сөйләгән буенча булган от, аның төсе булган Соловой масти дип. Аның ул каядыр, сөйләү буенча болотога боткан булган инде. Шул болотода аның башы клоклары гына тарча итеп калган. Аны ул вакытта исем булмаган әле. Шуннан әйткәннәр инде бергә оештырып Салауха дип. Авылның төзелеше зур көч таләп итә. Монда килгән халык башта Ак елга ярларына урнашып, тайганы кисә башлый. Йортлар җиткерәләр, кырлар, басулар ясала. Ничек кенә булмасын, мул табигать балаларын ышыклый. Шул вакытларда салынган йортлар әле дә исән. Авыл 2 урам 4 тыкрыктан тора. Урамнары киң, 25 метр. Дөрес, урын җитәрлек бит. Ул янгыннан да саклану чарасы. Һәр йортка такталардан сукмак салынган. Чиста, гади, табигый, үзгә күренеш. Йортларга килсәк, инде әйткәнебезчә, алар бик ныклы, юан бүрәнәләрдән эшләнгән. Татар халкына хас бизәкләр дә ясалган. Менә шундый бер йорт янында озаккарак тукталырга булдык. Монда бернәрсә юк иде. Әйбәт, шулай строиттек, әтиләр, без зур ине, без соңрак строиттек, әти белән икәү генә строиттек менә бу ине. Полностью узорларын иләрен әти төшереп бирәдер, мин кисәдер. Безнең нигезебез исән менә хәзер. Ул зур көч бирә. Без шуңа күрә монда җыелабыз да, моннан көч алабыз да, и дальше уже тырышабыз нитергә. Менә минем тагы бер брат кайта. Лесосибирскән кайтып төштеләр. Алар үзләре 6 бала. Менә шулай бик еш туган нигезләренә кайталар. Бер җыелганда 20ләп булабыз. Әти-әниләрне искә алабыз, ди Рафаэль. Безнең әниләрнең самый яраткан җырын сезгә менә җырлап күрсәтмәкче булабыз. Biz Красноярский крае
Салаух авылында. Кунакчыл халкыбызның яшәеше белән танышып йөрибез. Аминаевлар гаиләсе 7 бала үстергән. Хуҗабикә балалары кайтуына ризык әзерләү белән мәшгуль. Без дә кушылдык. Безнең якларда бик яратып эш пешмак пешерәбез. Кара җиләктән, төрле җиләкләрдән пешерергә була. Менә мин бүген сезгә шушы кара җиләктән эш пешмак пешерәм. Мин аны төше камырдан пешерәм. 4 күкәй салдым, ярты чокыр шикәр салдым. Онны инде үлчәп тормадым. Оны аның 1,5 кило, 2 кило бардыр. Туз салдым. Олы колак белән ярты колак. Үсемлек майы салдым. Ярты стакан. Уйган сөт салдым 1 литр. Эшлек өчен кара җиләкне чистартабыз да тәлинкәгә салабыз чамалап. Аңа шикәр кушабыз. 1 колактай, күп кушмыйсың инде. Аннан кайын җиләге куштым, ярты чокыр. 1 колак кына сөт өсте салып җибәрдем, әзрәк, йомшаграк булсын дип. Кара җиләк бик файдалы җиләк. Без аны ел сайын җыябыз. Бездән ерак түгел генә тау бар. Бик матур җир, бик күңелле. Шунда менә бездә җыябыз кара җиләк, аны алып кайтабыз. Алып кайткач менә төрлечә пешерәбез. Вареньесында кайнатабыз. Свежий көйдәген морозильникка тыгабыз. Бик файдалы җиләк. Күзгә дә, нервларга да, ашказанына да, нәниләргә дә эшләре китсә, шуны ашатабыз. Шулай итеп 7 бала үстердем. Кара җиләкләр, кайын җиләкләре ашатып, авыл кырыенда гына кайын җиләкләре дә бик файдалы җиләкләр. Себернең җиләкләре, җиләк җимешләре бик файдалы. Шуңа күрә сибирәктәр нык булалардыр инде. Менә җәйдем, менә хәзер кайын җиләге белән бергә кушылган кара җиләкне салабыз да эш пешмәк ясыйбыз. Шулай иттереп. Тыгабыз инде калган эш пешмәкләребезне. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Полкасына. Менә пешкән колай алабыз хәзер. 1 колай. Пешеп чыкты Аллага шөкер. Йөзләре ничек матур килгән. Evet. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә хәзер мойлыйбыз. Сары май белән. Өсләрен мойлыйбыз, йомшап та китә, ялтырап та китә. Шушы тәмле, саваплы, баллы, татлы ризыклар белән инде Худаем елларга тынычлык биреп, исәнлек, саулык биреп, барчабызда дус кына яшәргә язсын. Нурфига ападан тиз генә аерыласы килмәде. Ул әле бик оста куллы да булып чыкты. Аның идән җәймәләрен күреп исебез китте. Кайлардан гына уйлап бетерә икән бу бизәкләрне. Ул икедә уйламыйча урманнан диде. Андагы чәчәкләр, төсләр әллә нинди матур сәнгать әсәрләрен тудыра ала. Урманнан башка без күз алдына да китерә алмыйбыз тормышны. Без бик яратабыз. Менә кайбер килгән кеше әйтә, кара урман уртасында утыралар дип, кемгәдер. Без шул урманда йөреп үстек. Без одашмадык та, кайсы пешмагына барсам да беләм, кайсы якка барырга. Таныш агачларыма хәтлек бар. Без анда үзебез генә түгел, иптәшләребез белән барабыз, сөйләшәбез, төрле кызык нәрсәләр сөйләшәбез, нәрсә. Яшь вакытларны да искә алып алабыз, җырлап та алабыз шунда. Ой кыш, кирләр җулым. Нурфига апаны тыңлап утырабыз. Ә менә бер уй баштан китми. Яшәргә көч, моң да бүләк итүче шул урманда озын борыннарда ничек сакланалар икән соң? Алар җәй буе урманнан кайтмыйлар икән бит. Ул җиләкне җыяр өчен киенеп, бик ныгытып киенеп, әзерләнеп барабыз. Битләр киябез. Менә хәзер, менә син мине шулай иттереп киендереп күрсәтә аласыңмы? Менә нәрсәләр киенеп чыгып киткәнегезне. менә бу шул хәтлек чәчәк китә, бу нидә урман бөтеннән дә. Менә аның битлеге бар. Менә шунда кисәсенә тыгылган, әйме? Менә күтәрәбез. Менә шулай. Бер нәрсә тими урман бите дә булмый. Менә
мин хәзер кара җиләк җыярга әзер. Кулыма нәрсә тотарга тиеш? Битон тутасың. Менә шушы инде бу. Анда аны бик күп җыеп булмый, ул бик вак, кадерле җиләк, шушы битонны тутырып кайта алсаң, түзеп кенә, бик әйбәт инде. Менә шулай Себернең үзгәлекләре белән танышып йөргәндә, солдат кайта дигән авазга сискәнеп киттек. Баксаң, Нурфига апаның төпчеге армия сафларында булган икән. Менә бит, нинди күңелле мизгел шаһиты булдык без. Икенче көнне безнең сәяхәтебез яңа төзелеп беткән һәйкәл янында башланды. Авылның аксакаллары монда иртәнге намазны укыдылар. Бу бүгенге намазыбыз безнең эшләнде шушы авылдан, шушы авылга килеп, шушы карак урманга килеп, шушы авылны аякка бастырып, вафат булган мусулман кардәшләребезгә, шулай ук шушы авылдан сугышка китеп вафат булып кайткан мусулман кардәшләребезгә иртәнге намазны укыдык. Шулай аларга шушы намазларыбыз, кылган гамәлләребез кабул булып, урыннары җмакта булсын. Бу авылда мәчет юк. Ну, картлар әзмәс Коръән мәҗлесләренә җыелышалар, Коръән укыйлар. Авзалар өчен зур рәхмәт. Салауык авылы халкы Бөек Ватан сугышында һәлак булганнарга багышланган һәйкәлне ачу тантанасына җыелды. Һәйкәл булып баса җиңүчеләр, һәйкәл булып баса батырлар. Батырлар ике тапкыр үлми. Җирдә алар меңгә балкырлар. Ике зур вакыйга авылга бик күп кунакларны җыйды һәм еракларга очырган балаларын кайтарды. Беренчесе һәйкәл ачылу булса, икенчесе авылга 100 ел. Котлаулар, очрашулар, искә алулар барысы да булды бу көнне. Бөек Ватан сугышы ветераны 90 яшьлек Ислам аганы язмыш нык сынаган, менә сугышка киткән көнен бүгенгедәй хәтерли. 41 елны 24 декабрьдә суыкта ат белән Красноярга чаклы бардык. Монда мен Красноярда бушайт иттеләр. Аннан Задерныда иттем. Бары беләктек Украинада. Ислам ага белән әңгәмәбезне һәйкәл янында дәвам иттек. Ул үзе белән ил сагына баскан туганнарын, дусларын искә алды. Зарипов Салихян учитель булып эшләгән ю. Ленинградта начальник штаба булып шунда вафат булды. Зарипов Заки тоже икенче елны вафат булды. Алар минем ниләр, двоюродный братлар. Аңа монда язылган һәр исем таныш. Бөек Ватан сугышында катнашып исән кайтканнардан да ул инде бер үзе. Бу бик зур эш. Бу эш кайсы бирләре аның туганнарын онытып бетергәннәр яйын. Менә моның фамилиясен эзләп табалар. Ялар онытмасалар дугада кылырга. Алар һәр дуга аларга бүтән бер нәрсә кирәк. Халкыбызга бик рәхмәт. Сугыш вакытларында нинди авыр тормышлар, значит, ачлык вакытларын салавыгын таратмыйча, чәчмичә яшәгән менә яшьләргә бик зур рәхмәт. Аларга шундый теләгем. Моннан соң бездән соң әйме рәхәт яшәсеннәр. Сугышлар булмасын. Ислам абый сугыштан 1950 елны гына кайта. Гөлбикә апа белән гаилә корып 4 бала тәрбияләп үстерәләр. Менә инде 60 елга якын бергә гомер итәләр. Безне алар бик әйбәтләп үстерделәр. Балаларны тәрбияләп, әбиләр белән үстек. Мөселман диннәрен саклап, татар телләрен җыеныбызда балалар беләбез. Ниләрне телләрне
örnek alıp üstürdük. Etiyim orakıda içmedi, temekide tartmadı. Eniyim premier buldu. Zihin tırmışka irekti. Bik zor rahmet alarga şuşu bizge gımır birgen için, şuşu gımırda, şuşu dünyada, şuşu avulda yaşagan için. Авылда менә шундый ишле балалы гаиләләр күп. Иң ким дигәне 4 бала. Бу көнне бөтен гаиләләр дә түгәрәкләнде дисәк ялгыш булмас. Туган нигезләренә кайтып, жан рәхәте алуга ни җитә. Мен бик көткәнем бу памятникны. Потому что бу авылдан киткәне 92 односельчаниннар киткәне сугышка. Алар арасында үлделәр сугышта. Мин бабай, самый старший, 48 яшь яңар. Мин абый, самый яшькем сугышта үлде, 19 яшье. Мин күптән исәптәе аларга куярга берәр памятник. Белмим кайда алар яталар, кайсы җирдә яталар. А хәзер монда кайткач, мин бар урын кайда килеп, аларны как бы күрергә инде. Вот шул яктан, конечно, күңелдә күтәрелде. Бөтен туганнарына бар кайда килергә, кайда чәчәк салырга, кайда басып торырга инде әзрәк. Вот шул ягайбәт. Бик Ватан сугышына Салауха авылыннан 92 кеше ил сакларга киткән. Бүгенге көндә менә шул капкаларның һәрберсендә шушындый истәлекле такталар тора. Салаух авылына 100 ел. Шушы җиргә балачакта килгән, туып үскән апалар белән очраштык без. 10 дистәсен ваклаучы Сәлимә апа гомере буе укытучы булып эшләгән. Бу көннәрдә укучыларыннан килгән тәбрикләүләрен алып куана ул. Кайда гына яшәмәсен, татар халкы үз йөзен, гореф-гадәтләрен, җырларын саклап килгән. Әлеге моң безне кабат урман буйларына алып чыгып китте. Чын матур җирләрдә яши халкыбыз. Менә тагын гади генә бер күренеш. Кыз бала чәчәкләр җыя. Гади тик сокландырырга сәләтле. Монда матурлык та, ихласлык та, сафлык та сыйган. Менә шул гадилекне күрә белеп яши шул халкым. Тагын бер көн баешында без аңа нәтиҗәләр ясыйбыз. Юкка узмаган вакыт безне кабат юлларга чакыра. İzgi yol bulsun, isen sağ kaytağız, hatersiz, havupsuz. Selam eytiniz, bilgenlerge, sorağınlarga. Bir parça biber kübeytsizim. Sağ bulun. Саубуллашабыз, әлбәттә, кабат очрашу өчен. Рәхмәт сиңа халкым.